айында ураза тоту, ул әле ашлык кына түгел. Менә күп кеше моны әзрәк тазарып киттем, ябырга кирәк, әзрәк диета булыр, әзрәк майларым юк битер дип диетәләр кайсы берләр каршылар. Менә Рамазан айындагы уразаның иң төп максаты кешенең үзен нәфсесен Аллаһ Тәгаләгә буйсындыру. Һәм пайгамбарыбыз Мухаммәд әйтә: "Ким ди, әгәр дә дип Рамазан аенда ураза тотканда дип әйтә, әгәр дә ул ялган сүзләрне калдырмаса, һәм ялган сүзләргә нигезләнгән гамәлләрне калдырмаса, Аллаһу Тәгаләнең бу өз кешене үз-үзен ачлык белән яки сусау белән тилмертүендә бер хаҗәте дә юк дип әйтә. Һәм шуңа күрә Рамазан аеның шушы уразаларның иң төп максаты нәфсеңне Аллаһ хакимлегенә буйсындыру. Һәм шуңа күрә ураза тотканда Karının gına tutmasın. Anam bilen bir retten ağızın da uğraza tutsun. Hem baş uyların, e, fikirlerin, hem indi kulların, gözlerin, kulakların. Çünkü bir tindi e, kub kişi tige, buzukluk deygenden, günah deygenden alar bunu baytıp göz alına getirirler. Kim nedir rencetu kulağın bilen? Suğu mu, alu mu, urlau mu, zor da. Minim,